Каппадокия турында ишетмәгән кеше юктыр. Бу Төркиянең иң данлыклы урыннарының берсе. Ай сайын меңләгән ябанчы турист күрмәгәннәрен күрергә киләләр. Ә мин нием белән ким? Бер ниемдән итмәгән. Шуңа мин дә үз күзләрем белән барып күрергә булдым. Күрмешләрем белән сезнең белән дә бүлешәсем килә. Хәерле көн, җәмәгать. Сез үзегезнең кайда икәнегезне беләсез. Сәяхәтнамәмә хуш килдегез. Иртә әтәчләр айныганчы ук башланды. Һава шарлары шулай ип иртә яки кип кичен генә аша диләр. Җил булмаганда, тыныч чакта. Миннән үрнәк алып шунда кешеләр бик күп иде. Шар күрергә теләгән ачык авыздашларым янына мин дә килеп бастым. Шарда шу Каппадокияның төп визиткасы булып санала. Билет бәясе 200 евродан башлана диделәр. Бер кәрзингә 10ннан артык кешене дыңгырдатып төяргә мөмкиннәр. Кайчак шарлар үзләре дә дыңгырдап шәпеләләр. Яки җиргә бетеп төшәләр, яки бер-берсенә төртеләләр. Бу курыкмаганнарны барыбер куркытмый. Калганнар һәм акчасызлар исә җирдән генә карап торалар. Мен бүген Гүрәмә дигән авылда, бу Каппадокия инде җәмәгать. Туристлар муеннан, мөгаен бу Истанбулдан да күбрәк турист урындыр. Мексиканнар да бар, монда французлар да бар. Кыскасы җәмәгать, җир шарыннан индик турист бар, әйме? Бөтенесе менә шунда килеп утырган. Әйтерсең ташлар, кыялар күргәннәре юк. Хәтта мин дә килдем. Дөресен әйткәндә җәмәгать, бу авыл бик кечкенә, Тукайдагы кебек. Шуңа күрә монда карарлык әйберләр әллә ни юк. Берничә җирен карасаң, аннан бүтән җирләре шунда юк диярлек. Шунда иске машиналары да бар. Аларның кайберләре кабриолет, түбәләре юк. Җәмәгать бүген иртән монда эскә менеп шарларны төшереп кайткан идем инде мин. Ләкин беләсең, мин кызыгы нәрсә? Монда шарларны карау мәйданчыгына керү түләүле 5 лира. Һәр тагын шунда барам бит инде мин. Тагын сорармы икән? Так, җәмәгать. Менә монда түләү пункты әйме? Моннан кергән сайын түләргә кирәк. Әле менә яңа тагын икенче тапкыр кирдем. Бүген иртән әйтәм бит, мин монда инде кергән идем. Шулай дип аңлаттым инде, әйтәм иртән кергән идем. Тагын түләргә кирәкме дим. Ну нормальда кирәк тә кергән сайын. Ул синең бер билетың, бер үтәрлек кенә ди. Ну ярады, бу юлы миннән булсын ди. Миңа бу шулай булды инде бу кыскасы. Әгәр дә монда Төркиядә төрекләр белән төркчә сөйләшсәң, ул вакытта сиңа бик зур мөмкинлекләр ачыла икән. Нәрсә булса бүләк итәргә торалар. Төрекләрнең ул ягы миңа бик ошый инде менә җәмәгать. Ул яктан яхшы кешеләр, сүз дә юк. Начар яклары да бар. Кеше яктан алдарга яраталар инде. Акча дисәң бетте баш инде. Эштән чыгаралар. Каппадокия дип үзәк Төркиядәге 1000 метр биеклектә урнашкан төгәл билгеләнмәгән плато территориясын атыйлар. Турыдан-туры тәрҗемә итсәң, Каппадокия һәйбәт атлар иле. Бу территорияның барлыкка килүе бик кызыклы. Миллионнарча еллар элек үрдәк-үрәтник саескан сотник шакта Эрҗиес, Хәсән һәм Гүллү таулары янартау булып торганнар. Бик актив һәм аяусыз булганнар булса кирәк. Көндә шартлап пыр тузып ятканнар дигән сүзләр йөри. Шул сәбәпле әйләнә тирәдәге бар җирне эштән чыгарып, лава һәм көлгә батырып бетергәннәр. Берникадәр вакыт узгач лава базальтка, күл туфка әйләнгән. Туф әйтергә кирәк бик таралучан һәм ярыйсы гына йомшак материал. Шуңа да җил һәм су аны тиз арада уып, юып, кимереп хәзерге вакыттагы халәтенә китергән. Күренешләр Марстагы кебек, нәкъ үзе инде менә. Каппадокияның административ башкаласы Невшехир, ләкин чын рухи һәм туристик башкаласы Гүрәмә. Монда элек кешеләр яшәгәндер инде җәмәгать. Менә монда әле яртысы ишелгән әнә. Burası инде имеш яңа. Ашны ташлардан яңарталар. Яңартып төзиләр ахрысы. Хәтта суыткыч та инде тора. Түгәсе генә юк. Бердән бер проблема. Merhaba. Kolay gelsin abi. Кешеләре алай бик теге явыз түгел дөресен әйткәндә. Туристларга күнеккәннәр. Син кара тегенәргә. Койдан инде биеклектә ул. Менә монда оска бер 20 метр төшә ул җәмәгать. Яна баскыч кисәкләре дә калган. Кыяның яртысы ишелгән әйткәнемчә. Иенең яртысы калган. Кыяларны уеп, эшкә кирип, батып, яшайтып ясап ятканнар булар. Мөрәсе яңа. Бетон агызганнар, терәк куйганнар.
Машиналар белән сыйышу авыр катлаулы инде монда. Җәмәгать, юллар тар. Яңа төзелгән бина, әйме. Менә монда шундый искеләре. Каранды беткән, каранды ишелгән. Җәмәгать, тагын бер маҗара таптым бит әле монда. Тагын да кызыклырагын битеп төшергәнмесең инде шуннан. Менә гәләйре. Рәсме җәмәгать, менә бу кыя дигәнем бик начар, шулай таралып кына тора. Бармак белән дә. Лән искитәрлек материал түгел. Шуңа күрә бу кыяларны ую, җимерү, вату бик җиңел. Берни проблема түгел. Так. Ишекләр ачылып беткән. Кешеләр йөри кебек инде монда. Менә җәмәгать, гади гөрәмәшенең, гади көн күреше. Шундыйрак булгандыр инде. Тар сүздә юк. Кыя ничек туры килә, ничек уңайлы шулай ясалган. Монда мөгаен бәдрәфләре булгандыр инде. Ишек янында гына кергән бер уңайга. Монда бәлки аша урыннары, кухнялары булгандыр. Монда ишектән уңга бурылсаң, шундый җирә. Монда мисал өчен ванна булса, әйме? Юыну бүлмәсе булгандыр. Менә монда улак та бар. Су агарга. Монда су агып китәргә тишеге дә бар әнә. Каналы да бар аста. Ничек булдыра алганнар, шулай иттереп уйганнар да, шулай иттереп бүлмәләр ясаганнар да яшәп ятканнар. Шәп килеп чыккан. Бернинди терәкләр дә юк, бернинди терәткечләр дә юк. Кайда ничек үтеп була шулай иттереп ашаганнар да, үзләренә ни хәтле кирәк, ни чаклы кирәк, шулай иттереп яшәп ятканнар. Әйтәм бит, бу материал бик йомшак, моны ую авыр түгел, хәтта бармак белән дә тарала. Бер ягы яхшы, рәхәт җиңел эшкәртелә, шулай дигәнме, бүлмәләрне ясау җиңел. Икенче ягы ул ныклы чыдам түгел инде, узакка чыдамый. Һәм мөгаен менә мондагы пошмактагы чокырлар ушул суларны агыза торган бер системадыр әле карасаң, белмим. Чөнки монда су җыелып ятадыр, өстән тамадыр. Миңа шулай тоела никтер. Беләсең, менә син кызык. Авыр тормыш бит инде бу, шүл, бер нәрсә дә юк, бер нәрсә дә үсми. Шул хайваннарың булса, хайвандарыңа бөтен өмет. Суда юк бит инде монда. Хәзерге вакытта, хәзерге заманда монда шул кыялар эчендә шуларны тургызып, отельләр ясап, күпме турист килә. Күпме кешенең менә шундый аскет шартларында яшәүчеләре килә. Җәмәгать, монда әле ярыш та уза. Кешеләр йөгерә. Кемдер 30-ны, кемдер 60-тан артыгын, кемдер 120-не дә йөгерә бугай. Башка сыймаса, әйбер дөресен әйткәндә. Nereye gidiyorsun? Şuradan. Abi yol gösterin, gördüm. Монда җәмәгать чабышкы кешеләр еш кына бут алалар ахырысы. Кожак миннән дә сорыйлар, кай тарафка китәргә дип. Әйтәм, тегендә бүтәннәрен күрәм дә бит инде, кая чапканнарын. Шунда ук җибәрәм. Берсе дөрес китмәгән булса, тагын бер 10 кешене шул тарафка җибәрдем инде мин. Алла ярдәм бирсен, кем әйтмешли. Гүрәмә шәһәрчеге Каппадокияның иң үзәгендә урнашкан. Аның тарихы меңнәрчә елга ия. Шул вакыт эчендә ул 5 исем алыштырган. Карама, Матияна, Макан, Авҗылар һәм инде әлегесен үзегез беләсез. Беренче кешеләр монда безнең эрага кадәр фәләненче елда ук яшәгәннәр. Әйләнә тирәдә 3 куактан ары берни үсмәгәнлектән өйләрен кыя эчендә ватып казып ясаганнар. Әйткәнемчә, туф йомшак материал, артык карышып тормаган. Кая гына карама, кыя сайын үй калдыгы. Үй эчендәге һәр бүлмә, аннан ары баскыч киштәләренә чаклы кулдан чукып ясалган. Христианлык башланган гына чорда бу якларга Иерусалим тарафыннан куылган күп кенә дин әһелләре һиҗрәт кыла. Гүрәмәдәге күпчелек иширкәүләр аларның мирасы. Җәмәгать, хәтерлисезме? Кама тамагында зарланган имтиге ак тузанга. Батып бетте менә бу ак нәмәстәге ни тузандыр бу. Кара син, кара. Монда ул тузан бөтен җирдә. Кая гына барма, шәһәр уртасында да шул ак тузан. Бу җирләрдә бер нәрсә дә үсми диярлек җәмәгать. Инде ярына шу белән генә үсә.
Һәм инде йомраннар күп ахрысы. Монда үннәре, монда тагын бер үнәне. Ну җире җәмәгать җир түгел, ниндидер ташлы ак бор инде бу. Сүздің айынан җәмәгать. Монда кешеләр кабаклар үстерә. Монда бүтән бер дә үсми. Кабаклардан сувенирлар да ясыйлар. Ниндидер татлы әйберләр дә ясыйлар. Кыскасы, яхшы кулланалар инде кабакны. Кабак монда үтемле әйбер. Кызык икән шүлдә йөрергә җәмәгать. Юллар юк, бер нәрсә юк. Син бер үзең дигәндәй. Миңа ошый әлегә. Эштән чыгып югалып калмасам, тегендә барырга кирәк. Ләкин аганчы менә моннан беренче оска төшерергә кирәк. Тегендә сукмак бар. Кеше сукмаклар белән искә менеп китәбез. Ләкин башта моннан төшерергә кирәк. Дияк. Илсә апа әйтмешли, бер ягылып торган ягылмас диләр бит. Шуңа күрә җәмәгать шүрләп тормыйбыз. Төшәбез гә. Так. Нормаль. Битеп төшмичегенә төштек. Ахрысы. Песи, бүре дип торам җәмәгать. Кыздырып ашамакчы инде. Яра булмады инде булайса. Монда җәмәгать аңлашылмый. Әллә бу кеше территориясе, әллә кешенеке түгел. Ниндидер ташланды урыннарга да охшаган. Безнең дачалар бар бит, кеше килеп китеп йөри торган. Була нәкъ шуның кебек. Кеше өенә дә бәреп керәсе килми. Керәсе дә килә, теләсә куя. Психологияләр әйтмешли, ике бүре керәшә миндә шулай. Бу ишек нәрсә бу? Ачыла. Ачылган ишеккә кермиләр димен инде. Юк, монда җәмәгать бер әйберде. Ишек ягы токтаган, тышы калайланган. Монда нәмәкәйләр бар. Күрсәтегезче. Аңлап булмый әле моны. Нәрсә инде бу, әйме? Абзар дисәң инде. Охшаганда кебек инде. Менә монда кертеп бастыргай, менә саламы да җәелгән. Менә монда ишегеңне кертеп бастыргай яки атаңны. Охшаган. Бәлки чынлап та шулайдыр да. Менә монда улагы да бар. Бәйләп куярга шөйле бар әнә. Димәк, бу абзар җәмәгать. Мин шулай дип уйлыйм. Кемдер әйтмешли, Техасны хәтерләтә бу миңа. Үзем шунда булган кебек сөйлим инде гелдәгечә. Фильмнардан гына карап әйтәм инде. Ну шуңа охшаган. Карага җәмәгать кешенең бакчасына. Җире шыр, балчык, ком. Кара җир турында әйтәсе дә түгел. Ком, катыш, балчык бу җәмәгать. Бәлки бераз тирес керткәннәрдер. Бәлки шуңа гына бераз үсәдер монда нәрсә булса. Монда су бочкасы тора әле. Ничек әйбер үсәдер, белмим. Күз алдыма да китер алмыйм. Ләкин әнә куаклар үсә. Абылай карасаң, эшкәртелмәгән җирдә шу беләннән кала, бүтән бер нәрсә дә юк. Шундый шартларда да яшәп яталар бит әй. Әйбер үстерәләр әле җитмәсә. Беркая да китмиләр. Җәмәгать безнең яклар яхшы инде. Ис китәрлек инде. Кап-кара җирләребез бар. Урыныбыз муеннан күп. Монда җәмәгать җир дә юк. Бүтән җирдә кыялар, таш. Барыбер. Кешеләр шунда ябышып ята, шунда яшиләр. Беләсезме нәрсә уйладым җәмәгать? Кеше бу дөньяда иң адаптацияләшүчән бер тирлек. Иң. Кая гына тыкма, барыбер исән кала. Кая гына тыкма, барыбер күнегә. Нәрсә дә булса уйлап чыгара. Барыбер яши. Бар бетерерлек түгел. Исләрем китә, сокланам кешегә, ләкин шул вакытта гайрләнәм дә. Атлый торгач Гүрәмәдән 4 километр ераклыкта гына урнашкан Ушхисар дигән дөяле этле шәһәргә барып җиттем. Чынлап та этле шәһәр. Гәрчә берән-сәрән пескәйләр күренсә дә. Бу да туристик урын санала. Чөнки монда комнан ясалган ныгытма бар. Ушхисар ныгытмасы, кыскасы. Кыя ишендәге мәгарәле ныгытма. Тәк җәмәгать 90 лира ахрысы. Евроларда кабул итә. Ахрысы. Карта белән дә түләп була ахрысы. Ахрысы сугышканнар ахрысы. Ахрысына җиңгән ахрысы. Төрк ватандашларына 30 TL. Жаванчыларга 90. Түрк ватандашы булмасам да,
кимлеген булу сәбәпле миңа да шулай ташлама ясадылар инде. Этләр. Җәмәгать Стамбулда бөтен җирдә писиләр, монда бөтен җирдә этләр. Швиллер белән тирәтеп куйганнар мисәң әйтим. Таралмасын өчен. Бу кумлыкка булышмас вакырсы. Нилер бер бетмәгән тоташ шыкырлар монда җәмәгать. Монда шыкыр, монда шыкыр, монда шыкыр. Монда да оттырган икән. Оттырмас бит инде монда. Бер аждаһа торса гына чыгып чырга шундук. Кояк төшесең, коя менәсең дигәндәй. Бу коймаларга бер ышаныч та юк. Менә бу таш та түгел, бу ком җәмәгать. Кул белән уыла торган ком бу. Шуңа күрә булар селкенеп кенә тора. Сөялергә дә куркыта. Кешеләр әз түгел сезон айына. Һәм инде һич шиксез иң өстә байрак. Бу ныгытманы кем кайчан төзегәнен беркем дә белми, ләкин аның хәтлар чорында ук булуы төгәл билгеле. Бу безнең эрага кадәр 16-17 гасырлар әйтергә кирәк. Ушхисар төрекчәдән 3 ныгытма дип тәрҗемә ителә. Хәзерге вакытта 3тән 2се генә исән калган. Алары да әкрен генә таушалып килә. Биеклеге 60 метр. Әйләнә тирәдәге бар җирдән дә күренеп тырпаеп тора. Элек бу кыя эчендә 3000гә якын кеше яшәгән. Ләкин ишелеп төшү куркынышы булу сәбәпле шүрләүчеләр үзләренә башка кыя тапканнар. Хәзерге вакытта монда беркем дә яшәми. Кыяның күпчелек өлеше туристларга ябык. Калган өлеше исә кызларга матур фото ясар өчен генә кулланыла. Булды бугай бу җәмәгать. Пляжда кымнан ныгытмалар ясыйдык бит. Нәкшының кебек бу. Бу бераз катырак инде, каткан кым бу. Барыбер бөтен җире ишелә, тарала. Терәкләр куйганнар, ныгытканнар, швеллерлар тора. Киралган бөтен тишеккә кирип чыктык диярлек. Карыйса бер калмады. Киттек. Автобус гына табасы хәр. Ябанҗыга. Бу шәһәрдә кыялар бик якын булгачтан һәм кыялар бик тузанлы булгачтан шәһәре дә бик тузанлы. Машиналар тузан туздырып йөри монда. Бу шәһәр тузанлы шәһәр бу җәмәгать. Шул шәһәре. Бәйләним әле шуң. Авлай бик кечкенә генә мөлаимана шәһәрчек. Бу кыйбат җәмәгать. Туристик урын булганга кибетләре дә, кафелары да, гомумән бөтен әйберләре бик кыйбат. Монда яшәрлек түгел, монда килсәң шул 1-2 көнгә килергә дә, күрәсең дә, күрергә дә һәм шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Видео төшерүемне һәр дәвам итә торган булам. Шуңа күрә җәмәгать сездән лайк, дусларыгызга җибәрү видеоны, дусларыгызның дусларының дусларына да җибәрү. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм үзегезне саклагыз.